2020 елның 1 октябрендә бөтен Россия халык санын алу исәпкә башланырга тиеш иде. Әмма бу процедурага коронавирус йогынты ясаган. Халык санын исәпкә алуны киләсе елга күчергәннәр. Татарстанда шул исәптән Чаллы шәһәрендә халык санын алу 2021 елның апрелендә узачак һәм гадәти кагыйдәләр буенча түгел. Әлеге процедура нинди булачак? Соңгы халык санын алудан соң узган 10 ел эчендә нәрсәләр үзгәргән? Масштаблы вакыйганы киләсе елның 1-сеннән алып 30 апреленә кадәр үткәрү планлаштырыла. Ә менә гражданнарны сораштыру форматының гадәти булуы көтелми. Барысында цифрлаштыру үзгәртте. Барлык яңалыклар турында strana2020.ru рәсми сайтында белергә мөмкин. Традицион вариант исәпкә алучыларны фатирлар буенча йөреп чыгу шулай да үзгәрешсез калды. Переписчики у нас тоже будут ходить уже не с бумажными переписными листами, а с планшетами. На планшетах Исәпкә алучылар да кагаз белән генә түгел, ә планшетлар белән дә йөриячәк. Планшетларда махсус программа урнаштырыла. Бу исәпкә алу кагазларындагы ялгышларны киметергә, мәгълүмат җыю һәм эшкәртүнең сыйфатын яхшыртырга мөмкинлек бирә. Халык санын алуга әзерлек 2019 елда ук башланды. Дәүләт статистикасы теркәүчеләре шәһәрдәге барлык биналарны, адреслары булган аншлакларны тикшергән инде. Мәгълүматны цифрлы картага керткәннәр. Әмма алда әле эшләр күп. Хәзер инде әзерлек эшләре инструкция буенча бара, чөнки без исәпкә алучыларны, исәпкә алу персоналын, контролерларны, исәпкә алучыларны укыту өчен әзерләнергә тиеш. Чаллыда 971 исәп-хисап участогы һәм 162 стационар участок ачу планлаштырыла. Анда шәһәр халкы үзе килеп, исәпкә алу анкеталарын яки битләрен тутыра алачак. Моннан тыш исәпкә алучылар белән эшләргә теләүчеләр дә туплана. Планшетны белү, кешеләр белән аралашу сәләте 18 яшькә җиткән булу таләп итеп куела. Ойзля Батырханова, Любовь Захарова, Татарстан яңалыклары. Чаллы.